Hayırlı kеш, dostlar. Sizge kaynar jeyge selamlarımni men Landish Nigmatjanova yollayım. Jeyning soңғы ayının birinchi topshirig'ini boshlaylik. Uzoqqa so'zmay, qiziqli yangiliklarimizni sizga yetkira borarman. Ketdik. Showbiz topshirig'ining korrespondenti Damir Zinatullaning shin fanati barliqqa kelgan. Ayzat ismli yigitga nibari 2 yoshgina. Ул әлегә яхшылап сөйләшә дә алмый, ләкин Дамирны телевизор экраннарынан күргәч, дәдә дип шатланып йөри башлый икән. Кечкенә фанат хәтта Дамир белән очрашуга да килә. Мине күргәч каушап калды. Сүз дә дәшмичә күземә генә карап торды, дип сөйләде Дамир. Менә шулай Дамир, танылу бик тиз килә ул. Хисләремә ялгын салып, ник курладым карашымны, елмайырга сәбәп табып, сөендердең син таңкышын, көтмәгәндән кыш көне үтеп кердең, җаныма уйларымны әсир иттең, күңелем сиңа ашкына сагынамын, таң йылдызым, синсез каламын ялгызым, онытылам яннарыңда, дәва бирче жаннарыма. Сизгәнсездер инде, бу арада татар эстрадасында baby boom дәвам итә. Татар эстрадасының моңлы җырчыларының берсе Гүзәл Уразованың сеңлесе Гөлназ Халикова бәби алып кайткан. Әлеге шатлыклы вакыйга турында Гүзәл Уразова үз Инстаграмында язып куйган. Исегезгә төшереп узабыз, Гөлназның Рөстәм исемле улы бар иде. Әти әнисе егеткә энекәш бүләк иткән. Сабыйга инде Тимур дип исем биргәннәр. Без Халиковлар гаиләсен әлеге шатлыклы вакыйга белән котлыйбыз. Улыгыз сау сәламәт, акыллы булып үссен. Очраштырды безне салкын кышлар, айырмасын иде ямлы язлар, назласын әле җылы җәйләр, сакласын безне сары күзләр. Син бит минем тутты кышым, кабызыкчы сөютәм, кулларыңны бир кулыма да, ышыгалы бергә кышым. Син бит минем тутты кышым, кабызыкчы сөютәм, кулларыңны бир кулыма да, ышыгалы бергә кышым. Бүгінгі көндә иң популяр артистларының берсе булган Элвин Грей Башкортстан Республикасының атказанган артисты исеме белән бүләкләнгән. Елына 300-дән артык концерт куючы җырчыны әлеге исемгә лаек дип тапканнар. Без исә Радикны зур уңышы белән котлыйбыз. Алда сине тагын да зуррак үрләр көтсен. Уңышлар! Әлбәттә, ял итүче йолдызларыбыз хакында да сөйләп узыйк. Җәй беткәнче дип Эльмира Сөләйманова гаиләсе белән ял итәргә очкан. Җырчы кызы, улы, ире белән Геленджикта ял итә. Күптән түгел генә килеп төшсәләр дә, алар инде кызынып та өлгергән. Балалар да бик шат күренә. Без исә Эльмирлар гаиләсенә күңелле яллар телибез. Чәчләремә кагылып үтте яз җиле, без кавышканнар көннәрдә яз иде. Тәүге бүләк чәчәкләре бәйләмнәре,
Başlarımның şulşaq eylengenleri Tövge bülek şeşekler beylenleri Başlarımның şulşaq eylengenleri Taşı sular qağalılığın Qaytarıp yarlarına Qaytardın mini məhəbbət Bəxtli yazılarıma Yeşik canım bu hislerini Yazlara sayın yanardı Yeşik ömrünü yaz edip Yaratılıp Yeşik ömrünü yaz edip Yaratılıp Дуслар, ТМТV каналы белән берлектә башлап җибәргән конкурсыбыз хакында да исегезгә төшереп узам. Бәйгедә катнашу өчен минем мәхәббәт угы җырына клип төшерергә кирәк. Видеотасма профессиональ камерага, телефон, планшетка төшерелсә дә ярый. 12+ яшь чикләвеннән кала, клипларга карата башка чикләүләр юк. Иҗат җимешләрегезне түбәндәге майлга юлларга кирәк. Клиплар 30 августка кадәр кабул ителә, ә җиңүчеләр исә 5 сентябрь көнне билгеләнәчәк. Видеотасмалар инде килә. Син дә сыңа калма, хатлар юлла, кыйммәтле бүләкләр сезне көтә. Юк дидең кагылма, күңелем кылына, ишекләре түзем соң йөрәк бите сагыда, елмаеп көлүең, сөйкемле бу күзең, түзә баттың, туп-тур йөрәгемә сөюлүгең, хәзер инде үз-үземә таба алмыйм урын. Түзә баттың, туп-тур йөрәгемә сөюлүгең, хәзер инде мин бит синең мәхәббәтең кылым. Җәй клиплар төшерү өчен иң шәп чор. Шуңа күрәдер бу арада өр-яңа клиплар күбәйде. Хәзер аларның берсен карап китербез. Игътибар экраннарга. Siz minем белән биергә теләмисезме? Юк, теләмим. Нәрсә телисез? Җилектән баш тартмас идем. Җиләк. Исеңдәме, ялгыш кына син үземә күзләр салдың. Ә мин юләр, шуннан бирле телсез калдым, өнсез калдым. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Ә шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Ә шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Исеңдәме, ялгыш кына иңнәремә башың салдың. Ә мин юләр, шул мизгелдән башсыз калдым, ашсыз калдым. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Ә шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Ә шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Сез безнең белән биергә теләмисезме? Юк, ардым. Исеңдәме, ялгыш кына колагыма бер сүз салдың. Ә мин юләр, бу юлда
Тілсіз қалдым, үнсіз қалдым. Ойладың-мы, үйлер дейіп, үйлер болсам болайым әйді. Шулайда сен бит қазір, өзімнікі бітінілейге. Ойладың-мы, үйлер дейіп, үйлер болсам болайым әйді. Шулайда сен бит қазір, өзімнікі бітінілейге. Ойладың-мы, үйлер дейіп, үйлер болсам болайым әйді. Шулайда сен бит қазір, өзімнікі бітінлейге. Ойладың-мы, үйлер дейіп, үйлер болсам болайым әйді. Шулайда сен бит қазір, өзімнікі бітінлейге. Шулайда сен бит қазір, өзімнікі бітінлейге. Өзімнікі бітінлейге. Бу чыгарылыш өчен Дамир Зиннатуллин автор башкаручы, популяр хитлар авторы Ринат Рахматуллин белән әңгәмә корып, квадроциклларда йөреп кайткан. Әлегә күңелле, шул ук вакытта экстремаль репортажны карап узыйк. Сәлам дуслар, шоу-біз командасы ниһаят урамда һәм без бүген татар эстрадасының популяр автор башкаручысы, татар җыры фестивале лауреаты, TMTV премиясе иясе дип әйтәсе килә, Ринат абый Рахматуллин белән күрешергә булдык. Ринат абый, исәнмесез беренчедән? Сәлам, Дамир. Сәлам дуслар. Варгызга да хәерле кичләр, хәерле көннәр телим. Ничек хәлләрегез? Нормально, отлично даже. Дуслар, без бүген Ринат абый белән Кырлай паркында квадроциклларда йөрергә килдек. Менә безгә шундый зверләрне әзерләп куйганнар. Аллага табыштырдык. О, кабында. Сцепление скоростьлар күчәргә кирәкми. Тормозында газны катырак бирәсең китә. Ага. На старт. Внимание, марш! О, ничек хәлләр? Шәп егылдың ашсына да. От малай. Менә шулай дуслар. Шулай да була икән. Мен калса Ринат абый безгә больше килмәс кунаккайбы. Yok килә, бу орында бу. Это мелочи жизни. Ну, поворттан шикләндем мин. Мен дә аның турында уйлаган идем. Сәй булса да мин җыгылам, милисин капланасың мә. Болай скорость яратасың син тизлекне. Скоростьны яратам мин. Сизелде. Скоростьны яратам. Узасы килә малай, Мин теге последствиясын уйламыйм. Нәрсә була? Надо җыгыламмы, бәреләмме? Тфу, конечно, Ходай сакласын. Но мин Тизрәк барырга һәм узырга кирәк, узырга. Минем ничек дип әйтим, наслаждение это скорость вообще. Мин шунардан ләззәт алам, мин бик кызу йөрим. Ринат абый, хәзер тынычлансак та була. Хәзер син белән утырып, бераз ял итеп, сөйләшеп алырбыз. Киттек әйдә. Әйдә. Ринат абый, әзрәк кенә квадроциклда йөреп алдык, багиларда да йөреп алдың. Сорайсым килә, хәзер син белән аралашып алырбыз. Ничек хәлләрең гомумән? Хәлләр әйбәт, Аллага шөкер, мин бит инде 16 елның ноябрендә аварияга эләктем бит инде. Менә шул авариядан 3 ай больницада яттым. Халык тамашачы мине югалтты. Бер 3 айга мин вообще дөньяда юк идем инде. Ни связь да юк, телефон да юк. Инде шундан соң инде менә Аллага шөкер февраль урталарында чыктым. Әкрен генә инде формага керә башладым, инде барып кайттым төрле җирләргә. Менә бу аварияга эләгүнең төп сәбәбе нәрсәдә иде соң? Менә шул концерттан кайтканда без бит инде ашыгабыз,
Жақы келе күз жамалап етінде, мына қазір біраз ғана барам да тоқтайым, біраз ғана барам да тоқтайым, ял етем. Мына шул бір 500 метр бар наверное, енді концерттан соң бір өзім міне қайтып кеттім, түнде біле енді Шағырдан деген ауылдан, Чуваши ішкен бар да. Мишадалар концертінен қайтып кеттім, жақлап кетілінген, и КамАЗға келіп кірілген, жақлап кетіп. Шул какой-то доли секунд енді, шул бітін шушы болған эпизодны решать етіп қойдың мына. Машина жартылаш жемірілді, әлі Аллаға шүкір өзім сен сау қалдым. Гаишникларда етелерінде ГИБДД қызметкерлер айты, әлі нешік ты живой остался деді. Мына Алла сақлаған енді өзімнің өзімнің яқшылықларыма, өзімнің шындай простойлығыма дейлер енді, добрый болғаныма. Бәхетке қаршы. Шунаға Құдай сақлап қалғандар енді. Ринат абай, КамАЗ астына іліктім дейсің, көп жарақатлар аларға туры келгендер енді, әйме? Болды енді, да, болды. Қабырғалар сынды, шейный позвоночникта поврежденный еді. Врачлар яқшы қарадылар, аяққа бастырдылар, мен шунаға шатланам просто. Бұлақа, нормально. Как будто бірінсе болмаған көбік. Әлігі ситуациядан соң өзіңе ненде болса тұрмышта нәтижелер жасадың ма? Қазір енді все-таки бары бір мен джип машинасына түгіл, кішкене машинада дерейм, кішкенерек, тәбәнерек машинада правилаларны тырышам, соблюдать етем, обгонларға шықмайым керекмеген вақытта уже қарап шығам, алға машина болмаса, уже уверенно ғана шығам. Range Rover'да жүргенде анда уже мощь бастың, ұздың, кеттің, бардың. Бары бір мощный болса да, джип болса да, зор болса да, бары бір Қытай бет ол өзінекін турлап қоя. Скоростігі кемемәден де бары бір скоростігі қорқмайым, жылда қорқмайым. Қайбір кішілер бет авариядан соң қорқалар, шекленелер. Менде андай бір жоқ, мен енді бұл уже 11-ші машина білен авария әлегем, 11-ші. Әлі міне бүгін уже 12-ші болды, санап барам, енді квадроцикл білен. Шоңа көре... Әнек міне 11-ші, аны бетінде нешік болса тоқтатырға боладыр. Білмейм, бәлки ол тезлік арқасындадыр. Тезлікіне бетінде артық ашықмасыңда. Мен ғымыр бойы қаядыр ашығам, қаядыр әлгірмейм мен. Әміне бұл ситуациядан соң бар өрдінде кішінің тұрмышында ауырлықлар барлыққа келгеч, достлар ауырлықта сыналадылар. Міне шул арада сен өзіңнің аралаша тұрған кішілер арасында достлар кім екенін аңладың ма? Да, жоқ, мен достларыны тегейтелер, достлар бармақ білегінен санарлық шын достлар. Достлар дұрыстен де бар, бітінсі поддержать етілер, авария болған күннік, шул түннік, барысы да кім нешік бұлдырала, шулай ердем қолы сұздылар, рахмет. Мен просто, может, енді қайбірлер, қайбір кішілердір, енді шатланғанларdır. Бар біз енді сондай завислый кішілер. Конкурентлар, міне бұл шаптые, міне авария қалайық деп бар. Қайбір заман бет скользкий. Қазір бет әліккеге заман кібік, кішінің шатлығы білен шатлана білмей кіші. Кішінің қайғысы білен қайғыра білмей. Қазір наоборот бет әйленді тұрмыш солайға, кішінің қайғысы келсе, аның тире үйіндегілер шатлана, егер де шатлығы болса, ол қара қайғыға батқан. Міне мен солай деп ойлаймын. Ринат абай, сенің білен аралаша тұрған кішілер арасында, міне шундай скользкий типларына айыра білесіз ме? Мен міне әр вақытта да жаңа достар барлыққа келсе, мен қолыны бергенде де бірінші тапқыр кішіге. Мен ол кішіде, ең бірінші менің ошибка шул, мен шул кішіде өзімні көрем. Мен енді, менің міне шушы бірінші бұл танышым да, менің кібік боларға тиіш деп ойлайым мен. Но это очень ошибочный ужастар. Мішлей, бек ошибка ол. Доверие деп аталау кішіге. Қазіргі заманда доверяйтерге бек ярамай кішілерге доверяйт. Ауыз пішкені бар енді алайса сізді? Бар. Ансын ситуацияларын себеп тұрмайым, ченки анда бар. Но мен кішінің көзінден гіне определяйтем, ненде кіші екенін. Мен аны бала шақтан, менің выработанный шундай ней, инстинкт деп аталам, нәрсе деп аталау білмейм. Шундай менде сезімлік бар. Кішінің көзіне қарайым, мен біраз сөйлешіп тұрам, кіші білен общаться етем, сөйлешем. И бұл ненде кіші екенін айырам бар. Менің қолдан қарадым да, Ринат, әнім сен 80 yaşында. Мәшіт манарасынан азан айтешексің әлісін деді. Бір ойлап қарасаң, мен шушы татар сәхнәсінде биюіне мен ойлайым, мен ол менен шықты ол. Зырлап биюшілер менен кетті ол. Но мен, конечно, біраз проколлар болды. Тамаша шыдады, мен де білем.
Кешегә дуслар кирәк бит инде. Ә синең эстрадада, шоу-бизнеста дуслар бар дип әйтә аласыңмы? Мин һәрберсе белән дус. Миннән яшьрәкләр инде, яшьрәкләр поколение мине хөрмәт итә. Мин алар белән наравне сөйләшәм. Теге үземне өстендә куймыйм, аска да төшермим. Наравне без алар белән яшьләр белән яшьләрчә сөйләшәбез. Үзебезнең ровесниклар белән үзебезчә миннән алаларны мин хөрмәт итәм җырчыларны. Инде дип әйтим, миндә теге конкуренция дигән әйбер юк. Ә ни өчен конкуренция бит инде Ренат абый кайсы вакытта кирәкле әйбердә? Кирәк дигән, но мин алай теге завистливый кеше түгел. Примерно төрле җырчының төрле жанрда җырлый, шулай бит инде. Төрле стильдә җырлый ул. Һәрбер җырчының үзенең зрителе бар, үзенең яраткан тамашачылары килә аның концертына, например. Минем үземнеке, башканың үзенеке. Конкуренция кирәк инде ул, но конкуренция белән генә бит әле үзеңнең хәлеңнән аның кебек булдыра алмасаң, син анда көннәр буе утырып тор, конкурировать итеп. Уйланып. Да, мин моны конкурировать итәм, мин монардан завидовать итәм дип утыр. Ну, надо работать, шулай бит. Эшләргә кирәк. Ул булдыра бит. Почему мин булдыра алмыйм дип әйтергә кирәк. Вот шул. Ренат абый, менә тамашачыларга килгәндә, син тамашачылар, һәрбер артистның үзенең тамашачысы дип әйтеп уздыгыз. Сезнең тамашачы кем икән ул? Дамир, минем тамашачы 2 яшеннән дип әйтә алам, 2 яшеннән алып, картлыкка кадәр менә минем шундый разнообразный тамашачы, определенный возрастной тамашачы юк миндә. Минем җырларны балалар да ярата. Мин язган җырларны бәбиләр, кичкенә бәбиләр дә ярата. Урта яшьтәгеләр дә ярата, мәктәп балалары да ярата. Урта яшьтәге кешеләр дә ярата. Әбием белән бабаңнар да ярата. Менә шуңа күрә мин теге определенный минем шундый тамашачым минем концертка. Но в основном минем тамашачы хатын-кызлар. Да, ансы дөрес. Хатын-кызлар. Кызлар, хатын-кызлар, апаңнар, әбиеңнәр минем концертларда күбрәк. Менә бу бит инде һәр вакытта, димәк, син чыгышлар ясаганда, концертларда гомумән гел хатын-кызлар була бит инде. Тормыш иптәшегезгә килгәндә, бу ничек булса сезгә тәэсир итә микән? Ну, башта кыенрак инде, конечно. Яшь вакытта инде мин бит әле вакытта бик популяр да түгел. Миңа әйттеләр шул вакытта, иң беренче вакытта, ул вакытта студия Союз дигән студия бар, мин кассета чыгарып ятам, 96 еллар, наверное. Кассета чыгарганда миңа әйттеләр. Продюсерлар әйттеләр, или семьяны выбирать итәсең, или карьера. Икесенең берсе. Мин ул вакытта семьяны сайладым. Семьяны, яшь семья, әле яшәп кенә башлаган, яшәгә генә тотынган, мин инде семьяга күп внимание уделять иттем, потому что карьерага иткән булсам, безнең семья тузалыр инде. Мин кирип китәләрем шул җырга, моңга, гастрольләр, тегесе, семьяга уже икенче планда каладыр. Ә мин наоборот ул вакытта выбрал семьяны, инде менә Худайның теге рәхмәте да насыйп иткәч, 2010 елда мине резко китереп чыгарды. Тагын бер кат китереп чыгарды зур сәхнәгә, тамашачыларга мине күрсәтте Хыдай Барс медиа компаниялары, Раис Садриев мине бик күп шулай продюсировать итте. Ренат абый, үзегез дә әйтеп узганыгыз инде, соңгы арада активлыгым әзәйде, эстрадада дигәндә, җырлар иҗат итү өстендә эшлисез инде, әйме? Эшлим, менә как раз хәзер бит инде теге гастрольләр бик күп җыю. Җырларны язам инде, менә мин кешегә кирәкле җырлар язасым килә. Мин күп язмыйм җырларны. Аны күп язсаң мәгънәсе дә юк. Ул буталып та бетәсең. Мин инде шуңа күрә әйтәсем килә. Мин язарга тырышам. Кешегә тормышта кагыла торган сүзләр белән язылган җырлар мин кешегә бирәсем килә, бүләк итәсем килә. Ренат абый, кайсы гына җырыңны алсак та инде, әйме, һәрберсе хитка әйләнгән. Ул тормыш китабы, чакыр гына мине, тута яңгыр, бик күп инде алар, әйме. Һәрберсе хитка әйләнгән. Ул җырларны иҗат иткәндә син менә бу җыр хит була дип белеп язасызмы? Юк, менә дөресен әйткәндә, Дамир, миңа ошамаган җыр. Ул миндә генә түгел, күп композиторларда, авторларда бар. Хит була да куя. Мин үземә ошаган җыр, ул әле хит булып китә алмый. Менә белмим, менә ничек алайдыр ул. Мин определять итә алмыйм, кайсы хит түгел. Но фактически менә мин үзем именно менә бу җыр хит булырга тиеш дип язам, улар икенче планда кала. Менә просто гына язган җырлар, алар хит булып бара. Җырны бик еш иҗат итмисез.
Димәк, җырның бәясе дә яхшы булырга тиеш инде. Сездән җырны сатып алыр өчен ничә сум әзерләргә кирәк икән? Но мин алай теге ничек барыгы да түгел, бине коммерсант та түгел, мин сату шу не килеп тукталгач мин һаман кешенең финансын карыйм, неен карыйм. Но у бит инде все-таки эш. Аны уйларга кирәк, аны язарга кирәк, аны музыкасын язарга кирәк, аны сүзләрен язарга кирәк. Вакыты да ярар, вакыты да шуңа. Это труд. Каждый труд должен оплачиваться. Но менә минем бер җыр бәясен әйтәсем килмәгән өчен. Ләкин безнең ишетәсе килә инде. У бит инде сиңелә ишетсен, анда бөтен халык ишетә бит аны. Но минем бер җыр среднем, минимальный 30 мең тора. Минимальный. Сезгә килгән кеше, мәсәлән, сезгә шаманы ди. Сез ул кешегә җыр язмаска да мөмкин, әйме? Язмыйм. Мин шаган кеше белән вообще сөйләшмим дә. Но менә мин бит инде ул бит тоже экзамен формасында бит мин җырны язып бирәм. Ул бит әле минем җыр ул кешегә шарга тиеш. Вот. Шуңа күрә әлегә хәзер менә бер-бергә шарга кирәк. Юк. Мин язылган җыр, менә мин сиңа җыр язып бирдем, син миңа заказ иттең. Алла бирсә. Да, просто да. Мин сиңа җырны язып бирдем, син тыңлап карадың. Сиңа бит әле шарга тиеш. Анда бит әле яздың гына түгел, шулай бит. Шуңа күрә миңа аны синең белән общаться итеп, сиңа ошатырлык иттереп язырга тиеш. Ялгышмасам 2010 елда да нәкъ беренче алтын барс премиясын алдыгыз, әйме? Ул тормышны үзгәрттеме? Үзгәртте мин ништеп әйтим. Күз алдыма да китермәдем, что мин шулай просто бер авыл кешесе, авыл җегете, шулай тиз генә зур сәхнәгә менеп, халыкның мәхәббәтен яулап, минем җырларым халыкка ошап, но бер уйлап карасаң 40 ел бардым мин бу әйбергә. Мин теге өметләнеп мин кишләп бармадым. Теге урысча не стремился к большой сцене, но Ходай меня шулай китереп бастырды үзе. Шулай. Миңа 10 яшь булган вакытта больницада учрепта торганда бер звезда инде тоже Татарстан эстрадасының йылдызы. Ул вакытларда мин бала чагында больницага кирип кирде. Аны без учрепта бастырабыз. Аны без учрептына кирип киттеләр. Мин басып калдым. Карап чыгардылар. Без учрептына врачлар. Мин шул вакытта уйладым. Мин кайчан булса шундый бер популяр кеше булырмы микән? Мине дә шулай, безнең Ринат Рахматуллин килгән бит дип, кычаклап алып, зурлап алып кирип, без учреткына карап җибәрерләр микән дигән менә шул 10 яшьлек баланың хыялы чынга ашты. Да, 2010 елда тормышка ашты дип әйтә алам. Баша әйләнмәдеңме соң менә бу популярлык килүдән? Әйләнеп киттемәс генә. Булды төрле мизгилләр булды нормально. Аның бит инде яхшы ягы да бар, начар ягы да бар. Популяр кешене анда да күрәләр, монда да күрәләр, тегесе дә, монысы да. Шуңа күрә булды инде нормально. Ну, хәзер дә Аллага шөкер, уважать-тер, бөтен җирдә, любой җирдә таныйлар, любой шәһәрдә, Россиянең любой. Менә хәзер Ринат абый әйтеп үзегез әле. Нәкъ тә 10 елда менә шулай күтәрелеп киттегез, популярлыкка ирештегез дип әйтергә була бит инде. Моның сыры нәрсәдә? Бу вокал, матур итеп җырлау, үз өстендә эшләү, акча яисә инде башка төрле ситуациялар. Монда акча да вопрос решать итми. Монда вокал да түгел. Монда просто уңыш менә шулай килде дә басты җыр может. Шушы тукта яңгыр. Тукта яңгыр яумары. Сагыш басты күңелемдә аңлары. Син кайдасың сөйгән ярым кайда син? Үзләп сине тәрәзәдән көтәм мин. Тукта яңгыр яумары. Сагыш басты күңелемдә аңлары. Син кайдасың сөйгән ярым кайда син? Үзләп сине тәрәзәдән көтәм мин. Ринат абый гомумән алганда уңышлы кеше турында һәр вакытта нәрсә булса сөйләр. Синең турында да менә нинди булса гайбәтләр үзеңә килеп әйткәннәр бармы, ишеткәнең бармы? Бар инде, конечно, аны телевидениедә торган әйберләр түгел инде. Булды инде шундый хәлләр дә, даже мен концертларга да бара алмый торган вакытлар да булды. От меня әйткән концертлар булгалады. Менә шулар өчен мин бик каты переживать итәм. Мин тыштан җылмайсам да эчтән аңшыным җанам. Но мин үземне әйтә алам, мин
везущий кеше. Мен бик везущий кеше. Менә мин бер кайчанда калганым юк тупиковый положениедә. Менә все вроде менә шундый уже да, менә уже менә никуда деваться все. И шуннан рискына жол ачыла да куя. Мин шунага үземне мин бәхетле дип саныйм үземнең тормышта. И шул везущий дип саныйм. Санамыйм, но мин везущий. Везущий. Просто миңа бер әбиеңә бардым мин. Бер әбиеңә барганда Болгарда миңа бер әбиең әйтте, ул мәрхүм булды Фатыйма апа. Әле Ринат энем. Ул да мине белми, беренче тапкыр. Мин дә аны белмим. Минем кулдан карады да, Ринат энем син 80 яшендә. Мәчет манарасыннан азан әйтәчәксең әле син диде. Ә менә зур концертлар кайсатта отменяться итәргә туры килә дисез бит инде, әйме? Алар яңадан ничек булса оештырып чыгасызмы сез аны яисә Инде мин аларны әйтәм инде, куялым бара алмадым инде, например. Шундый возможность килеп чыгайм, бара алмыйм, авырып калам, тегесенсе отменяться ителә. Аннан без ул концертларны переносить итәбез инде, итәбез дә как реабилитация формасында инде. Анда уже кыенрак инде, уже икенче катка тамашачыны җыярга уже авыррак. ләкин киләләр. Барыбер киләләр. Яраткан тамашачы сиңа килә ул. Хәт бер отменять ит, ике отменять ит, ул барыбер килә ул. Синең тугрыклы тамашачың барыбер килә ул. Аның теге вот бу килде, килмәде, без чәчәкләр күтәреп килдек. Ансы өчен тамашачы түгел. Ансы просто времяпровождениега гына килеп утырган кешеләр. И все. Ай бер Рахматуллин карап әйтик әле. Кем икән, нәрсә икән. Это просто. Чын тамашачы. Теге верный тамашачы. Ул 5 тапкыр отменяться килә. Ә менә активлыкка яңадан әйләнеп кайтам да, Ринат абый сорыйсым килә. Яңа сезонга активлыкны үстерергә телисез инде, әйме? Да инде да яңарак сценарийларын менә карап утырабыз әле. Яңа сценарий дизебез концертка. Менә мин уйлыйм әле һаман менә җәй буе уйлыйм. Халыкның нәрсә белән удивить итеп була. Шулай бит. Террей берле булды. Темаевта күп балаларында кертте, тегесендә кертте. Халык тоже интересный ниләр кертте. Элвин Грей үзенең неен кертте, үзенең стиле бар, үзенең не жанры тоже. Менә мин дә уйлап йөрим, тамашачыны ял иттереп, интересныйрак, кызыклырак иттереп, нәрсә күрсәтеп була дигән менә шул вопрослар пока менә җәйне уйлап йөрим әле мин. Но мин Алла теләсә Идеялар бар аны. Идеялар бар. Хәзер генә Ринат абый тиз генә әйтүебезнең Элвин Грей турында, әйтүебезнең Фирдус Тимаев турында. Димәк, алар иҗаты белән кызыксынасың? Ну, кызыксына мин алар яратам. Мин аларның мин Фирдусның динамикасына бик сыкланам. Но миңа да мин үземдә шундый. Мин тоже динамичный кеше, мин сәхнәдә тик тормыйм. Да, без Фирдус белән бит икебез дә мишәрләр. Бер уйлап карасаң, менә шушы татар сәхнәсендә биюне мин уйлыйм, мин ул миннән чыкты. Җырлап биючеләр миннән китте. Лезгинка шалымнары. Да, менә аякларын сикертеп биюләр, шул биюне мин керттем дип әйтә алам, какой-то часть. Шуннан китте бөтенесе сәхнәдә бии башладылар. Аннан соң нәрсә әйтәсем килә, Фирдус бик кадәр энергичный. Мишәр бит тоже. Аларны сез конкурентка санамыйсыз. Конкурент инде ул, да. Но мин завидовать итмим, мин аның иҗаты белән сыкланам. Кайчандыр кем әйтмешли, мин дә шундый алар, ну мин хәзер дә тип калган кеше түгел. Алар уровеньда бер тигез, ну мин конечно беразня проколлар булды. Это тамашачы да беләм, мин дә беләм. Үзегез генә яшәп утырган кем булып китте. Шуңа күрә не, просто әйтәсем килә, но кемдер бер эстрадада булырга тиеш. На высоте, кемдер средний уровеньда, кемдер еще ниже. Димәк, Ринат абый, яңа сезонга планнарыгыз сезнең, Алла бирсә, яңа программа тизеп, изге планнар, Алла кушса. Яңа сезонны без башлыйбыз инде Башкортстан якларыннан. Без елда шулай инде, сентябрьнең 10-нарында башлыйбыз без Алла кушса. Шулай. Яңа программа белән бераз үзгәрешләр булайм, пока бераз әйтмим. Ел ахырына безнең нәтиҗә ясый Татар җыры фестивале. Әлеге фестивальдә быел катнашырга, үзең дәгъва кылырга телисеңме? Нинди җырың белән булыр иксең икән? Быелга Алла кушса, бу Алтын Барс Татар җырында аларга ниятем бар. Менә әле шушы көннәрдә бер җаңа җыр язып бетереп барам. Тәмамлап барам инде ахырына. Шул җырны инде менә радиога, Татар радиосына биреп, ротациягә
халыққа ашаса бит енді шул шарға тиеш деп ойлаймын. Алла берсә, Алла берсә. Алайса, дуслар, инде хәзерге мизгелдә Ринат абый Рахматуллин белән без саубуллашырбыз. Иҗаты турында яңалыкларны белдек, хәлләре яхшы икәнен аңладык. Рәхмәт килгәнегезгә, бәлки әйтергә теләкләрегез дә бардыр. Нәрсә әйтәсем килә, яшь талантларга просто әйтәсем килә. Просто үзегезнең истегездә, үзегезнең иҗатыгызның өстендә эшләргә. Менә мин бүген матур җыр яздым да. Правильно? Бүгін матур җыр яздым да. Все, мин звезда, мин супер, мине жараталар. Это неправда. Надо дальше. Менә шундый киңәшләр һәм Ринат абый рәхмәт килгәнегезгә. Сау булыгыз. Пока-пока. Бүгінгі менә шундыйрак яңалыклар. Тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Җәй дә озакламас. Бер генә ай калып килә. Шуңа күрә бар фантазиягызны эшкә җигеп, рәхәтләнеп ял итеп калыгыз. Күңелле яллар, җиңел эш көннәре теләп, мин Ландышның Маҗаны сезнең белән саубуллашам. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.